Тормыш рәвеше булганда гына сәнгатькә әйләнә. Совет галиме офтальмолог Илья Шмелев үз хезмәтен шулай тасвирлаган. Профессиональ юлыңны дөрес сайлау тормышның иң төп максаты. Кайчак кеше үзен озак кына вакыт төрле өлкәләрдә сынап карый, ялгыша. Үз юлыңны ничек табарга? Бүген без шул хакта сөйләшербез. Бу билем дөньясы бүгенге программада. Традиция һәм инновацияләр. Сәүдә-икътисад техникумы укучыларын дөнья чемпионатларына һәм тормышка ничек әзерли? Студентны эш көтә. Ни өчен Кайда студентлар өчен вакансияләр ярминкәсе үтә? Һөнәрләр авангардында IT-лицейда булачак программистларны ничек укыталар? Затлы сарайдагы сыман атмосфера һәм бәхәсле прическа. Интернет яңалыклары бу атнада ниләр белән сөендерде? Һәр көн без кибеткә йөрибез. Кафе һәм чәч тарашханәләрдә булабыз. Бу безгә шул кадәр гадәти тоела. Без хезмәт күрсәтү өлкәсенең һөнәрләре турында уйлап та карамыйбыз. Сатучы, пешекче, визажист, әлеге һөнәрләрнең бер өлеше генә. Эшләре дә җиңел күренә кебек. Товарларны урынына куй, боткалар пешер, ә мейкап ясау һәм чәч кисү бүген һәр кемнең дә кулыннан килә. Ләкин бу шулай тоела гына. Товарның сыйфатын ничек тикшерергә, ашхана яисә ресторанда туплануны ничек оештырырга, танымаслык итеп кеше имиджын ничек үзгәртергә, профессия нечкәлекләрен өйрәнү зарур һәм аны белгечләр ярдәмендә эшләргә кирәк. Һөнәргә өйрәнү үзенчәлекләрен Камилә Насыйбуллина белешеп кайтты. Күп кеше үз иртәсен кофесыз күз алмада китерә алмый. Статистикага ышансаң, 54% кеше көненә уртача 3 чанаяк кофе эчә. Тәмле, хуш исле кофены чын профессионаллар гына әзерли ала. Һәм менә моңа Казан сәүдә-икътисад техникумында өйрәтәләр. Техникумның тарихы бик бай. 45 ел буе бу уку йорты хезмәт күрсәтү өлкәсендәге иң яхшы белгечләрне әзерли. На сегодняшний день мы выпускаем таких специалистов, как те. Бүгенге көндә без технологлар, пешекчеләр, чәч тарашчылар, ресторан администраторлары һәм гомумән хезмәт күрсәтү өлкәсе белән бәйле булган белгечләрне әзерлибез. И все, что связано вообще именно со сферой услуг. Бу ел техникум өчен үзенчәлекле булды. Бу WorldSkills дөнья чемпионаты белән бәйле. Техникум студентлары үзләренең көчләрен 16 юнәлеш буенча сынап карадылар һәм сынатмадылар. Алар күп санлы җиңүләргә ирештеләр. Әмма моңа тиешле әйбер кебек карыйлар, чөнки аларның әзерлекләре бик яхшы булды. WorldSkills Junior ресторан хезмәте компетенциясендә алтын медаль иясе Илария Бахавиддинова чемпионатта катнашу минем булачак һөнәремне билгеләде ди. Ул профессиональ бармен булырга ниятли. Һөнәрендә аны кешеләр белән аралашу һәм эш процессын җәлеп итә. Дөнья чемпионатында бернинди авырлыклар да күрмәдем. Мин бер ел эчендә өйрәнгән барлык күнекмәләремне күрсәттем. Казан сәүдә-икътисад техникумы урында тормый. Биредә укыту системасы һәр елны яңа тенденцияларга туры килерлек итеп үзгәртелеп тора. Шул рәвешле аларның студентларының хезмәт базарында һәр вакыт ихтияҗлары зур. Аудиториядан чыкмыйча гына эшкә урнашу. Студентларына мондый мөмкинчелекне КНИТУ КАИ булдырган. Данлыклы уку йорты студентларына вакансияләр ярминкәсе үткәрә. Чара инде күптән вуз шикләреннән узган, анда төрле уку йортлары студентлары катнаша ала. Ярминкәгә Татарстаннан һәм хәтта Россиядән эш тәкъдим итүчеләр килә. Әлеге чараның үз юлын табуда ярдәме турында Гөлфия Губайдуллина репортажы. Хәзер эш студентны үзе эзли. КАИ укучылары өчен кабат вакансияләр ярминкәсе үтә. Гадәттә мондый төр чараларда бакалавриатның чыгарылыш курс студентлары һәм магистрантлар катнаша. Мен либо инженер-конструктор булып, яки инженер-технолог. Шулар охшый инде. Шул направлениедә үсәсе килә. Я больше склоняюсь к перспективам. Мин перспективалар яклы, эш кызыклы булырга тиеш. Мин космик индустриядә эшләргә телим. Дальше по ней развиваться. Шунысы әһәмияткә лаек. Эш бирүчеләр Татарстаннан гына түгел, гомумән Россия төбәкләреннән килгән. Сейчас у нас расширяются вакансии. Безнең хәзер вакансияләр киңәя, безгә авиация белгечләре кирәк. Алар квалификациягә ия булырга һәм авиация фәне белән кызыксынырга тиеш. Киң профильле белгечләр кирәк. Широкого профиля. Вуз мәйданчыгында 20дән артык предприятие вәкилләре җыелган иде. Аларның күбесе ярминкәнең даими катнашучылары. Таттелеком, Элекон, Казан вертолет заводы. Әмма ел саен чарага эш тәкъдим итүче яңа вәкилләр дә килеп тора. Мәскәү өлкәсенең Лавочкин исемендәге фәнни җитештерү берләшмәсе вәкилләре университет җитәкчелеге чакыруы буенча килгәннәр.
Нужны сейчас молодые специалисты, инженер-конструкторы. Хәзер яшь белгечләр кирәк, инженер-конструктор, сынаулар буенча инженер-схемотехник, җитештерүгә технологлар кирәк. Электроника өлкәсендә белгечләргә кытлык зур, чөнки космик аппаратлар ул электрон техника җыелмасы. Аппараты это в основном состоят из электронной техники. Яшь кадрларга кытлык зур. Аларны заводларда, төрле фәнни техник, фәнни җитештерү предприятиеләрендә киң кылачлап каршы алалар. Ярминкәнең дә файдасы шунда. Әле укуын гына бетереп килүче яшьләргә зур тормышка аяк атлаганчы, аларны булачак эш урыннары белән мөмкин кадәр якын таныштыру. Төрле вакансияләрнең үзенчәлекләре турында төгәлрәк аңлап, үз юлыңны дөрес сайлау мөмкинлеге бирә мондый чаралар. Иң динамик үсештә булган һөнәрләрнең берсе ул программист. Әлеге профессия әле берничә дистә ел элек кенә барлыкка килгән. Программалаштыру дигәндә без гадәттә компьютерны күз алдына китерәбез. Әмма һәр электрон җайланма телевизордан алып сәнәгать станогына кадәр программалаштыруга кайтып кала. Бүген программалаштыру барлык өлкәләрдә дә бар. Медицинада, сәнгатьтә, мәгариф өлкәсендә программист һөнәре масса күләмгә әйләнә. Әлеге профессиядә ир-атлар да, хатын-кызлар да эшли. Хәтта мәктәп укучылары да әлеге өлкәдә хезмәт куя. Татарстан булачак программистларны мәктәптән үк әзерләү буенча лидер төбәкләрнең берсе. Программист көне елның 256 көнендә билгеләп үтелә. Моның ни өчен шулай икәнен белер өчен без Казанның IT лицейына юл тоттык. Программистлар бәйрәменең елның 256 көнендә үткәрелү сәбәбе су өстендә ята. Һәрхәлдә КФУның IT лицей укучылары шул фикердә. 256 саны байтның 8-нче дәрәҗәдәге аңлатмалар төрлелегенә тигез икән. 110 плюс 68. То есть 16 яшьлек Камил Ниневский IT лицейга моннан 4 ел элек Ярчаллы шәһәреннән күчеп килә. Биргә математика фәненә мәхәббәтем алып килде ди ул. Бәйрәм көнендә ул үзенең яраткан шөгылен башкара. Тактага чыгып чираттагы тигезләмәне шишә. За 4 года обучения... Тигезләмәләр шишу олимпиадалардан калган гадәт. Берничә мәртәбә республика күләм математика һәм информатика буенча бәйгеләрдә катнаштым. Узган ел укучылар өчен оештырылучы мәктәп олимпиадасында призер булдым. Киләчәктә кешеләрне берләштерүче, аларның көнкүрешен җиңеләйтүче кушымта уйлап табасым килә. Мисал өчен ул электрон ай календаре була алыр иде. Программалаштыру информацион технологияләр чорында бик популяр юнәлеш, чөнки хәзер һәр мәгълүмат цифрга күчерелә. Уку йортының максаты укучыларны Россия һәм дөнья күләмендә конкурентлыкка сәләтле белгечләр итеп тәрбияләү. В лицее обучается 340 учеников. Бүгенге көндә IT лицейда 340 бала белем ала. Араларында республика районнарыннан Россиянең төрле өлкәләреннән килгәннәре дә бар. Укучыларны 6-нчы сыйныфтан конкурс нигезендә кабул итәбез. Программа буенча төп юнәлеш IT технологияләр. Булачак программистлар график һәм инженер дизайн юнәлешендә өйрәнә. Моның өчен лицейда барлык кирәкле җиһазлар да урнаштырылган. Проектларны хәтта 3D принтерда да башкару мөмкинлеге бар. Мен уже 3 ел 3D моделирование белән шөгыльләнәм һәм үз проектларымны ясыйм. Бу сувенир ул 3D принтерда ясалган, экологически чиста пластиктан. Аның эчендә бар музыкаль колонка һәм бу бина үз турында сөйли ала. Файдалы мәгълүматны программалаштыру теленә күчереп гаджетларга кушымталар формасында тәкъдим итү эше өстәмә белем бирү дәресләрендә каралган. Әлеге курсларга йөрүче укучыларның һәрберсенең дә үз проекты бар. Кемдер мавыктыргыч видео уен уйлап таба, икенчеләр кешеләргә ярдәмгә килүче программалар ясый. Я долго выбирал тему для своего проекта, потому что Үземнең проектымны башлаганда темасын бик озак уйладым. Аны социаль юнәлештә башкарасым килде. Нәтиҗәдә кешеләргә стресс халәтеннән чыгарга ярдәм итүче чат-бот уйлап таптым. IT технологияләр нигезләрен мәктәп яшеннән үзләштерү укучыларның югары уку йортларына керү мөмкинлеген бермә-бер арттыра. Биредә укып чыкканнар гадәттә белемнәрен Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгород вузларында дәвам итә. Кайда гына урнашсалар да аларның тормышта нәрсә белән шөгыльләнәчәкләре инде билгеле. Алай гына да түгел, хәтта акча эшләп була торган проектлары да бар. Фикер һәм осталык булганда, бу балалар тормышта югалып калмаячак. Екатеринбург бизнесмены элек укыган мәктәбендә затлы сарайдагы сыман чара уздырган. Себердә 4-нче сыйныф укучысының тышкы кыяфәте зур бәхәс чыгарган. Нәрсә булган микән? Бу хакта без Нияз Рахманның рубрикасын карап белербез. Ул мәгариф дөньясының интернеттагы иң кызыклы вакыйгалары турында сөйләячәк. Сәлам дуслар, безнең рубрика кабат эфирда һәм сезнең белән Нияз Рахман.
Хәтерләсәгез, узган чыгарылышта без Герман Грефның бердәм дәүләт имтиханнарын бетерү тәкъдиме турында хәбәр иткән идек. Аны тагын бер сәясәтче Геннадий Зюганов хуплап чыга. Ул мәгариф һәркемгә, бу кемгә комачаулый. Греф бүген үк БДИны гамәлдән чыгарырга кирәк дип белдерә. Имеш бу балаларның нервларын какшата. Без бу хакта күп тапкыр әйттек, закон проектларын дәүләт думасына керттек. Әйтерсең, совет чорында имтиханнар бөтенләй булмаган. Нужно определить, какой урожай был по рапорту и какой был фактически. Если зимой в силосных ямах зеленой массы оказалось втрое меньше объявленного и запланированного количества. Решай. Имтихан дигәннән аналитиклар Россиядә репетиторларга күпме акча сарыф иткәннәрен санап чыгарган. Бір елга әти-әниләр математика өчен генә өстәмә дәресләр үткәрү өчен 41 миллиард сум акча тота икән. Инглиз теле өчен 34, рус теленә 16, IT юнәлеш буенча белемне арттыру 5 миллиардка төшә. Каян шундый саннарсың? Арифметика бик гади дип аналитиклар. Россиядә 16,5 миллион укучы бар, шуларның 3 миллионы математика һәм башка фәннәр буенча түләүле курслар ярдәмендә шөгыльләнә икән. Что вы читали? Отец Грю? Отверженные? Монда чыгымнар белән бу балалар кызыл түгелә алтын диплом алып чыгара. Аның өчен алар алтын мәктәптә укырга тиеш. Екатеринбург шәһәрендә мондай белем йорты инде бар. Быел капиталь ремонттан соң 106-нчы гади мәктәп Хан сараена әверелә. Биредә хәзер укучылар мәрмәр идәннәргә басып йөри, стеналар бизәкле, люстры һәм башка җиһазларга алтын йөгертелгән. Менә шундый уникаль мәктәп. Баксан кайчандыр аны тамамлаган миллиардер Андрей Симоновский беләге икән бу. Мин кечкенә чакта шундый мәктәп турында хыялланган идем дип белдерә. Алтын мәктәпкә карата төрле фикерләр. Берәүләр монда бернинди начарлык юк дип санаса, икенчеләр бу белем йорты түгел, дәүләт дәрәҗәсендәге чараларны кабул итә торган бинага ошаган дип саный. Шунысы кызык, бу мәктәпкә нинди балалар йөрерсең? Аларны әтиләре алтын машина белән китерә, кесәләрендә алтын телефон, кулларында алтын ручка, обедны исә алтын кашык белән ашый торганнардыр. Плоховато у вас кормят. Әбне Сибирдә алтын мәктәпкә йөрү түгел, чәч кистергән өчен эләктерергә мөмкиннәр. Красноярск шәһәрендә мәктәп коллективы белән 4-нче сыйныф укучысы арасында низак барлыкка килә. Барысына да малайның чәче сәбәпче. Ул ян-янын кыркытып, толымын баш өстенә җыеп куя. Бу төр чәч кистерү ман-бан дип атала. Укытучылар исә болай мәктәпкә йөрергә ярамый дип малайны кисәтә. Хәтта дәресләрдән читләштерү белән дә яный. Малайның әтиен исә улларын яклап чыга. Ул бары тик үзенең яраткан футболчысы Златан Ибрагимович кебек чәчен кистерә. Яхшы укый, киенә, бернинди әхлак нормаларын бозмый дип саный. Хәзер кемнең хаклы булганын Красноярск төбәгенең тикшерү комитеты ачыкларга тиеш. Без кечкенә чакта менә андый хәл юк иде. Иң популяр прическа ул кәҗә тәкәсе. Телисеңме, теләмисеңме, әти шулай кисә, аңа каршы килеп булмый. Бу атнада Россиягә бәлеш килде. Казаннан Мәскәүгә түгел, Америкадан Россиягә. Сүз танылган 18 яшьлек җырчы кыз Билли Айлиш турында. Әлеге кыз 11 яшында җырлар яза башлый һәм бүген ул дөньядагы иң популяр башкаручыларның берсе. Нәкъ менә мәктәп укучылары аның җырларын көне-төне тыңлый. Аның Европа, Россиядагы концертларына билетлар инде күптән сатылып бетә. Бездә аны фанатлар үзебезчә яратып, татарча бәлештеп йөртә. Һәр буынның үз кумиры бит. Хәзер менә бәлеш. Бу атнада Иван Ургант бу кушаматны аның үзенә дә әйтте. Вы знаете, как называют себя ваши поклонники в нашей стране? И как они называют вас? Вот это удивительно. Вы не знаете, потому что это правда широко распространено. Они называют вас и себя Беляш. Интернет дөньясы әнә шулай кайнады бу атнада. Безнең рубрикада сезгә ошаган икән социаль челтәрләрдә үз фикерләрегезне, тәкъдимнәрегезне җиткерә аласыз. Сезнең белән Нияз Рахман булды. Киләсе очрашуларга кадәр. Siz de akkauntlарыбызда фикерләрегез һәм яңалыкларыгыз белән бүлешә аласыз. Без һөнәри әзерлек турында әле киләсе чыгарышларда да сөйләячәкбез. Кеше үз эшенең остасы булганда мин барлык һөнәрләрне дә хөрмәт итәм. Владимир Высоцкий учурының пәйгамбәре булган, без дә аның фикере белән килешәбез. Үз өлкәгездә профессионаллар булып, һөнәрегезне яратыгыз. Исән-имин булыгыз.